мәктәп төзүгүндө 2007 елдан башланып кетти. Ошо 12 ел ичинде мәктәп төзүү ишинде биринчи стадия болду. Биринчи стадия бидин барып кетти фундамент орунуна свайдар кагууга. Оларды кагып өткөз 2009 елдан 8 ел бою мәктәп төзүлмөй турду. Шунан биринчи мәртәбә без йыелышып, халык белән сход үткәреп, йыелышлар үткәреп, иң югары инстанцияларга Россия уровеньна сыктык. Президент Владимир Владимирович Путиндин уровеньна сыктык. И мәктәп безнең 12 елда төзелә башланы. Менә быел ел ярым ичендә мәктәп сафка ине. Мәктәптә 19 бала укый, башлангыч мәктәптә. Тагыла 19 бала безнең күрше авылга йөри. Без уйлайбыз, әле бу мәктәптең статусы ООО дип атала. 7 еллык мәктәп, 9 еллык мәктәп. Шуңа күрә 9 еллык мәктәп булыр дип ышанабыз инде. 2000 елларда без мәктәптә безнең 10 еллык мәктәп ине, 11 еллык. Иске мәктәп бинаһы агачтан эшләнгән, ул 90 елларда халыктың көче белән төзелгән иде. Бу элекке мәктәптең агач бинаһын алып килгән Валентин Павловнан элекке интернаттың бинаһын, шул бинаны монда рус әйтмешә перекат иттеләр, киренә халдык инде. Халыктың көче белән элек Иньяр совхозы бар иде, уның җитәкчесе Владимир Васильевич Чернов дигән безнең авылдың элекке җитәкчесе, элек директор инде безнең совхозда бригадины, совхоздың инде. Менә бергәләп сөйләшеп, ул вакытта мин районда хакимияттың урынбасары идем, социаль эшләр буенча. Бергәләп сөйләшеп тә авылда ошо мәктәптә күтәргән идек. 10 еллык итеп бастык кына. 10 еллык булып асылып, мәктәп 30 елга якын торды. Серинне агасы булгас, элекке иске бина булгас. Шуңа күрә ошо мәктәп төзергә дип халык белән бергәләп шул решение чыгарып инде, протоколларны төзеп, төрле инстанцияларга обращаться итеп инде республиканың җитәкчелеге рөхсәте белән безнең мәктәп менә бүген асылуга барды. Мин әйтергә тиешем, иң беренче бу мәктәпне төзүгә халыктың әүдәлегенә ярдәм итте. Минем әле менә бүгенге вакытта 16 ноябрь урамда 20 градус суык иде. Элекке район җитәкчесе Камзалов безгә бирмәне иде. Бинама собрание үткәргә без урамда турып, авыл халкы белән йыелыш үткәрдек, сход үткәрдек тә, шуның решение җибәрдек уже без нигә федераль уровеньгә, шуннан һуң китте безнең движение. 12 елда декабрьдә башланды төзү. Менә быел көндә без үтеп басабыз. Мәктәп кәсә яшьле балаларның саны 62. Хотя әйтүләре буенча 52 әйтеп, без беләбез 62 бала, улар бөтен дә монда укырга ялып итәсәк, безнең бар шундай хыял мәктәпте киренән 10 ел итеп басу. Безнең балалар күптән ситтә укыйлар, ситтә балалар укырга тиеш түгел, ушундай матур мәктәп булганда. 60 балалык безнең хәзер балалар баксага асылды бит, бик матур балалар баксага, современный җиһазлар, иң әйбәт җиһазлар белән мәктәптең төзү исенә кереп күрәһәк монда. Иң яхшы җиһазлар белән ясалган мәктәп. Мин уйлыйм, бу мәктәпте төзүдә иң күп рольдә уйнаны әлеге министр булган. Кеше безнең министр образование төзүдә Айбулат Вакилович, ул без уга барган сакта, мин үзем лично барган сакта, ул министрның урынбасары иде. Шул вакытта мин Айбулат Вакиловичка индем дә, авыл халкы исеменнән уга мөрәҗәгать иттем. Айбулат Вакилович, менә шунда безгә районның җитәкчелеге безгә килүгә бер дә ризалык белдермәй, менә һез ярдәм итмәгез, мәктәп булмый дип. Ул элекке министрның урынбасары булган көе безгә ныклап әүдем ярдәм итә башланы. И менә бүгенге көндә ул асуга килһә, безгә әйтәсәк, үзебезнең зур рәхмәтте. Әгәр дә әле бүгенге министр образования элекке вакытта урынбасар булган сакта әүдел күрсәтмәһә, бүгенге мәктәпте асалмас иде. Был теге как-то не түгел инде, байрам көндә яхшы хуйдар түгел, бу факт. Безнең кулда документлар бар. Айбулат Хажин подписать иткән документ кулда булмаһа, безнең мәктәп төзелмәс иде. Менә без ул документларны зур бер папкала хаклап, элекке безнең язган хаттарды, нөксәләрне алып килдек бездә копияларын. И без аларны бирәсәк архивка безнең мәктәптә. Онда беренче булып тора, онда язылган Айбулат Хажинның хатта куйган имзаһы. Шун икенче документ онда Айбулат Хажинның подписать иткән безгә җавабы безнең җибәргән хаттарга инде. Безнең Әтинбәт авылы мәктәбе буласак шул исемлектә Башкортстанның 100 еллыгына 100 объект дигән исемлеккә индерелде. Менә шунда әйтеп безгә документ биргән, шул документтан башланып китте иш. 12 елда мәктәптә диле башланды, менә бүген мәктәп тасалды. Менә авыл халкы исеменнән мин ага зур рәхмәт әйтәм. Мин үзем Өфөлә яшәһәм дә, күңелмән һәр вакыт авылда, авыл өчен бер переживай итәбез. Авыл безнең өчен иң кадерле булган җир, безнең бәләкәй
теге безнең булмаһа, бәләкәй родина, маленькая родина булмаһа, нет большой родины русский әйтмәсләр. Шулай бит инде. Бәләкәй туган ердән зур туган ер. Барлыкка килә. Шуңа күрә менә без бөтен халык исеменнән Айбулат вәкил Хажинга рәхмәт әйтәм. Бүген әйткәндә авыл халкы безнең авылым халык элек совхоз булган сакта монда 7 бина бар инде. Бөтен 7 һиткән баш Бестужев тукымлы таналар тордылар. Бүгенге көндә, конечно, ул биналар юк, малдар да юк, но халык авылым алар ситтәшләр була, эштәп итәләр, балалар табыла, балалар бар. Мәктәп балаларын ханын әйтем 62. Менә ошо 62 бала укыга безнең мәктәп, орта мәктәп булырга тулын хокукы бар. Хокукы бар иде. Тулын хокукы бар. Без уйлабыз, бу вакыйга тантаналы дип тоже үткәрелсәк дип уйлыйм. Бала, бәләкәй балаларның исәптәре күбәеп килә. Безнең алар баксаһына йөрүчеләр күп. Шуңа күрә без уйлабыз, киләһендә мәктәптә укучы балаларның ханылар күбәер дип 62-легән тукталып калмасын дип уйлыйбыз. Әле менә күрһәгез диде, нисәмә яшь кешеләр тора, нисәмә яшь бар килгәндә. Бүген көндә хөкүмәт акча түләй. Балалар тапкан өчен шуңа уйлыйм, ич монда да түгел. Авыл булган өчен мәктәп кирәк. Мәктәп булган өчен балалар кирәк. Кеше бны аңлай, яшьтәр тем более бны аңлай. Без уйлыйбыз, яшьтәр сынапта ата-әсә булырлар, беренче мәртәбә түгел, беренче мәртәбә безнең мәктәптән киләсәге бар. Киләсәге бар. Безнең авылның киләсәге бар. Киләсәге без уйлыйбыз, уңайлы булыр дип. Мәктәптең киләсәк тормышының уңайлыгы 100 елга кәп булмас дип ышанабыз.
kurt hinde yaşay Yeringdin irkinligi Barsa bosh kurt hinde yaşay Yeringdin irkinligi Benim komandadan Ramazan
Рамазан годы. Беренче